Хәерле иртә, Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясендә Идел Кыямов. Безнең бүгенге чыгарылышта. Фермерларга дәүләт ярдәме. Аксубай фермерлары площадларын киңәйтте. Хәрәкәттә бәрәкәт. Түбән Камада яшәүче өлкәннәр 3-нче буын университеты каршындагы сәламәтлек дәресләрендә шөгыльләнә. Милли музыкага нигез салучы күренекле композитор, педагог Нәҗип Җиһановның тууына 110 ел. Алдагы 2 төн быелгы кышта иң салкыны булды. Социаль шелтәрләрдә кайбер урыннарда термометр баганаларының 40 градуска кадәр төшүен күрсәткән фотосурәтләр урнаштырылган. Барлык ашыгыч хезмәтләр дә югары әзерлектә эшләде. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы республика районнарындагы хәлнең торышын контрольдә тотты. Министрлык хәвеф-хәтәрләрдән, янгыннардан саклану өчен җылыту приборлары һәм газ җиһазлары белән эш иткәндә сак булырга өнди. Салкыннар килгәндә торак секторда янгыннар 20%-ка арта. Янгыннар килеп чыкмас өчен мишләрне, электр җылыту приборларына, газ җиһазларын дөрес кулланыгыз. Мишне артык якмагыз, үзегез эшләгән электр җылыту приборларын кулланмагыз һәм электр үткәргечнең артык кызып китүеннән саклау өчен бер розеткага берничә электр җылыту приборларын тоташтырмагыз. Бүген 14 гыйнварда быел 2нче тапкыр көчле кар ява. Тәүлек эчендә 12 мм-га кадәр кар явуы көтелә. Атмосфера фронтында көньяк циклон чыгу сәбәпле һава температурасы сизелерлек күтәрелде. Быелгы гыйнвар карга бай булды. Казанда кар катламы биеклеге 1962 елдан бирле иң зурысы быел Опорный метеостанциясендә теркәлгән. Ул 40 мм. Ә Казан федераль университеты метеостанциясендә кар катламы тагында биегрәк. Юлларда сак булыгыз. Юл хәрәкәте иминлеге дәүләт инспекциясе автотранспортта ерак юлга чыгудан тыелып торырга киңәш итә. Быел республикада авыл хуҗалыгын үстерүгә ярдәм итү программалары дәвам итә. Кайбер проектлар моннан 10 ел элек үк башланган иде. Алардан Аксубай районы фермерлары да файдаланырга өлгерде. Хәзер биредә роботлаштырылган фермалар төзиләр. Продуктларны үзләрендә эшкәртү цехларын ачалар. Аксубайдан киләсе репортаж. 10 ел элек кенә бу урында чистакыр була. Ильяс Сөләйманов районда беренчеләрдән булып, гаилә фермаларына ярдәм итү буенча яңа программадан файдалана. Миллион сумлык беренче ярдәмне зур булмаган ферма төзүгә тоткан. 2 елдан соң икенче каралтыны салган. Аннан соң бозаулату бүлеге барлыкка килгән. Ул бер кайчанда буш тормый. Быел тагын менә поддержка семейной фермы дигән программа чыкты бездә, развитие семейной фермы. Вот шул фирм нидә участвует итеп, программада быел инде 20 миллионга якын грант атып, инде 150 башка бу савым сыерлары өчен яңа современный әйтим, яңа технологиялар белән фирма төзибез. Инде анда дөрестән дә роботлар савырга, роботлар эшләргә тиеш, бөтен нәрсә робот булырга тиеш. Шул 150 башны уйлыйм инде бер кеше обслуживать итәр дип карап торырга. Яңа 4нче каралтының да нигезе салынган инде. Җәйгә монда роботлаштырылган терлекчелек комплексы булачак. Хәзер фермерның 130 сыеры бар, аларның саны артачак. Күршедәге фермер Марат Сафиның да эшкә керешү тарихы аныкына охшаган. 2011 елда гаилә фермаларына ярдәм итү буенча президент программасы ярдәмендә сөтчелеккә алынган. Хәзер тәүлегенә 1 тоннадан артык сөт савалар. Бер сыердан кимендә 18 килограмм. 25 сыер танап кайттым. Шуннан тотындык эшләргә керенгән. Хәзер инде 75 мөгезләре терлек, 40 баш ат. 500 гектар җир бар. Тракторлар, техникалар бөтенсе бар, керенгән эшлибез. Бөтен программалар бар, эшләгән кешегә хикмәт булыша. Узган ел катлаулы икътисади вазгыять булуга карамастан, авылны үстерүнең президент программалары үтәлде. Быел да республикада авылда бизнес үстерү программалары дәвам итә. Фермерларга үзләренә нинди ярдәм күрсәтеләчәген алдан белеп торырга кирәк. Фарис Мөхәммәтов, Булат Шакиев, Илдар Хәбибуллин, Рөстәм Муллагалиев, Татарстан яңалыклары, Аксубай районы.
Қолларына Скандинавия йөреше өчен булган таяклар тотып 400-гә якын пенсионер гаилә паркына чыктылар. Бу ялларда алар өчен көтеп алынган күңелле хәл булды. 3-нче буын университетында эшләп килүче сәламәтлек факультеты эшли башлады. Начар вирус аркасында дәресләр туктап торган була. Әлгі күнне пенсионерлар зорыгып көтә. Бүген алар төркемнәре белән саф һавада спорт белән шөгыльләнергә чыга. Озак вакыт туктап торганнан соң 3-нче буын университетының сәламәтлек факультеты янәдән эшли башлый. 3-нче буын университеты Түбән Камада 9-нчы елын эшли. Сәламәтлек факультеты иң популяры. Биредә 400-гә якын студент укый. Хәзер алар атнасына 2 көн гаилә паркында очрашып, төрле күнегүләр ясаячаклар. Төп басым Скандинавия тояклары белән йөришкә ясала. Шуныңда йөрибез. Аллаһка шөкер. Исәнлек бирә. Ширләребез вообще юк. Врачка йөрмибез. Аллаһка шөкер, исән саубыз. И вообще бөтен кешегә желаю, чтобы все пришли монда. Көч, сәламәтлек, Аллаһка шөкер, бөтен тәннәребез языла нитә. Сәламәтлек факультетын медицина көллияте укытучысы Лариса Архипова җитәкли. Аның белдерүенчә, Скандинавия йөреше бәхетле картлыкка илтә. Пенсионерлар белән рәхәтләнеп общаемся, йөрибез. Коллектив шундый әйбәт. Лариса Карловна белән шул тиклем яхшы заниматься итәбез, тем более медицинский работник дигәндә инде бергә безгә упражнениялар күрсәтә яхшы. Менә ничек заниматься итәргә. Идә утырсам әле алай заниматься итә алмас идем. Әлеге спорт түрі белән шөгыльләнергә теләүчеләрне сишәмбе һәм пәнҗешәмбе көннәрендә гаилә паркында иртәнге сагат 9-дан көтеп калалар. Шөгыльләнү бушлай. Рошния Сибатова, Булат Абдельманов, яңалыклар. Актанышта балалар һәм яшүсмерләр арасында татарча краш ярышлары узды. Төрле авыллардан җыелган 93 укучы 12 үлчәү авырлыгында үз көчләрен сынады. Зурлар 3 категориядә бил алышты. Танылган көрәшчеләрнең бер мәйданда җыелуы бәйгене тагын да абруйлы итте. Татарстан, Россия күләм бәйгеләрендә җиңү яулаган Раббани Нургалиев, Искәндәр Муртазин, Фарис Хуҗин кебек көрәшчеләр дә чакырылган иде. Татар көрәше тарихында үз исемнәрен булдырган Актаныш егетләре әле генә серләренә төшенә башлаган малайларга осталык дәресләре күрсәттеләр. Актанышта яшь буынны көрәш спортына тартуда остаз тренерларның өлеше бәхәссез. Илфир Әнвәров, Раил Сираев, Илнар Насрыев, Әнәс Садри кебек көрәшкә шиксез бирелгән остазларның шәкертләре бер-бер артлы бүләкләргә лаек булды. Иң оста көрәшчеләр Актанышның 1-нче мәктәбендә һәм Татар Ямалысы мәктәбендә тәрбияләнә икән. Әлеге мәктәпләр командалары ярышта җиңеп чыкты. 50 килограммда көрәшәм. Бүген без 5 тапкыр көрәштек. Шуның 3-сен җиңдем, 2-сен җиңелдем. Мин финалга чыгып 3-нче урында калдым. Миңа үземә бик ошый, мин көрәшне яратам, ташларга җыймаймын. 3-4 ел тирәсендә мин йөрим инде уже. Сираев Раил абый безне дәресләрдән соң шөгыльләндерә. Атнага 5 тапкыр тренировка була. Көрәш минем бер төр спорты, мин аңа кызыгып йөрим. Уңышлар әйбәт. Финалга чыгып 3-нче урында калдым. 2021 елда 1-нче сыйныфка балаларны кабул итүдә үзгәрешләр кертелә. Әгәр элек укучыларның әти-әниләреннән гаризаларны 1 февральдән генә кабул итсәләр, быелдан кабул итү 1 апрельдән башлана. Яшәү урыны буенчамы юкмы, бөтен гаризалар да шушы көннән генә кабул ителә башлый һәм 30 июньгә кадәр дәвам итә. Әгәр элек мәктәп баланы документлар тапшырганнан соң 7 көн эчендә кабул итәргә тиеш булса, яңа тәртип буенча директор барлык гаризаларны кабул итү тәмамланганнан соң 3 көне дәвамында, ягъни 30 июньнән соң карар чыгара. 1-нче сыйныфка баручы баланың абый-апалары шушы ук мәктәптә укый икән, аңа өстенлекле хукук бирелә. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе Русфонд хәйрия җәмгыяте белән берлектә авыру балаларга булышу буенча уртак проектны дәвам итә. Бүген 9 яшьлек Рома Троицкийның авыру тарихы. Церебраль параличтан интегүче малайны тернәкләндерү өчен ярдәм кирәк. Мондый күнегүне Рома 1-нче тапкыр ясый. Малайның сәламәтлеге белән проблемалар тумыштан соң ук башлана. Игезәкләр Ксения белән Рома сулыш авыруы белән туалар.
Кызны тугачта өйнә җибәрсәләр, малайга пневмония диагнозын куялар. Соңрак Рома үсештә ортта кала башлый, башында авырлык белән генә күтәрә. 1 яшендә табиблар аңа церебраль паралич диагнозын куя. Конечно, я боялась, что... Мин барысы да барып чыкмас дип курыктым. Кайдадыр мөмкинлекне кулдан ычкындырдык, ләкин үзебезне кулга алдык. Массаж, дәвалау физкультурасы белән даими шөгыльләндек. Терапия уңай нәтиҗәләр биргән. 4 елда Рома зур авырлык белән булса да йөрергә өйрәнгән. Ел ярым элек малайга операция ясатканнар. Арка миенә неостимулятор куелган. Ул баш мие белән идарә итәргә булыша, аяк-кулларының хәрәкәтен җиңеләйткән. Здесь он будет... Әлеге операция нәтиҗәсендә малайның хәрәкәт активлыгы беркадәр артты. Хәрәкәт активлыгын махсус асылмалы системалар ярдәмендә дә көчәйтергә тырышабыз. Югары технологияларны кулланып, классик тернәкләндерү курсын үтәргә дә кирәк. Рома игезәк сыңары белән бергә гадәти мәктәптә укый. Баскетбол һәм йөзүне ярата, бүләкләре дә бар. У нас соревнования. Хәзер Ромага тернәкләндерү курсын узарга кирәк. Ул 335 мең сумга төшәчәк. Гаиләдә андый акча юк. Без сезнең белән бергәләп ярдәм итә алабыз, хөрмәтле телевизор караучылар. Моның өчен 5542 номерына дети сүзен язып, SMS хәбәр җибәрүдә җитә. Бер хәбәрнең бәясе 75 сум. Күбрәк өлеш кертергә теләүчеләргә тулырак мәгълүмат безнең телерадио компания һәм Русфонд сайтларында. Ләлә Зайнуллина, Ралина Абрамова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Татарстан Республикасы мәдәни мирас объектларын саклау буенча комитетның йомгаклау коллегиясендә реконструкциягә мохтаҗ булган төп объектлар турында сөйләштеләр. Тарихи һәйкәлләр, мәчетләр һәм храмнар игътибар үзәгендә булган. Бөек Ватан сугышында җиңүнең 75 еллыгына һәм ТСР төзелүнең 100 еллыгына берничә социаль әһәмиятле объект реставрацияләнгән һәм ачылган. Агымдагы елга планнарда Мөхәммәдия мәдрәсәсе бинасын төзеп бетерү һәм реставрациядән соң Болгар Ислам академиясенең административ бинасын ачу. Айрым игътибар зонасында Ширеккүл паркын реконструкцияләү. Биредә гашиклар аркасын төзекләндерү мәсьәләсе хәл ителгән. Утырышта агымдагы елга эш планнары билгеләнде. Иртәгә 15 гыйнварда композитор, педагог Татарстанның 20 гасырдагы музыка сәнгатенең күренекле вәкиле Нәҗип Җиһановның тууына 110 ел тула. Шул уңайдан Салих Сәйдәшев исемендәге Дәүләт зур концерт залында Нәҗип Җиһановның 110 еллыгына багышланган концерт була. Гаҗәеп талант, югары һөнәри осталык белән суарылган әсәрләр авторының иҗади мирасы гаять бай. Нәҗип Җиһанов 17 симфония, 8 опера, 3 балет, камера, вокал инструменталь әсәрләр иҗат итте. Һәрберсе югары профессиональ дәрәҗәдә язылган. Оның әсәрләре милли үзенчәлекле. Шул ук вакытта рус һәм Европа классик музыкасына таянып иҗат ителгән булулары белән аерылып торалар. Композиторның төрле жанрлардагы әсәрләренә фикерләү тирәнлеге, аһәңле яңраш, музыкаль форманың аңлаешлы һәм бердәм гармониялы булу, оркестрда башкару осталыгы хас. Җиһанов әсәрләре татар композиторының опера, балет, симфоник жанрларда иҗат итүләрен үстерүгә, татар музыкасын тулаем халыкара мәйданда танытуга юл ачты. Нәҗип Җиһановның әсәрләре республика музыкаль тормышында зур вакыйгалар вакытында башкарылды. 1937 елда композиторның беренче симфониясе Татар дәүләт филармониясын ачканда яңгырады. 39 елда Качкын дигән беренче операсы куелышы белән Татар дәүләт опера һәм балет театры кабат ачылды. Татарстан музыкаль мәдәниятенең барлык учреждениеларында диярлек Нәҗип Җиһановның катнашында төзелде. Ул Казан консерваториясын, Урта махсус музыка мәктәбен, Республика композиторлар берлеген, Дәүләт симфоник оркестрын төзү башлангычы белән чыкты. Татарстанда профессиональ музыкаль белем бирүчеләрен формалаштыруда әйдәп баручы булды. Җиһановның иҗаты татар музыкасын гына түгел, шулай ук Идел һәм Урал буе республикаларының милли музыка сәнгатен үстерүгә дә зур этәргеч бирде. Казан консерваториясында аның классында Василий Әхмәтов, Рафаэль Билялов, Ринат Еникеев, Алмаз Мунасыпов, Борис Трубин, Мирсәет Яруллин һәм башка күренекле композиторлар укыды. Иртәгә Салих Сәйдәшев исемендәге Дәүләт зур концерт залында Нәҗип Җиһановның 110 еллыгына багышланган концерт була. Татарстан радиосында Нәҗип Җиһанов музыкасы аналыгы дәвам итә. Тыңлаучыларга композиторның җырлары, романслары, симфоник музыкасы, оперлардан фрагментлар тәкъдим ителә.
Әлеге программалар Татарстан авазы интернет радиосында да кабатлап тапшырыла. Айзилә Батырханова, Кадрия Мерсияпова, Татарстан яңалыклары. Республика кан тапшыру үзәгендә ковид белән авырып терелгән кешеләрдән кан плазмасын җыю дәвам итә. 2020 елда проектта 250 кеше катнашкан. Татарстан радиосының иртәнге манзара тапшыруы туры эфирында әлеге процессның үзенчәлекләре, донорлык хәрәкәтенең актуаль юнәлешләре турында сүз барды. Сәламәтлек саклау министрлыгының кан үзәге баш табибы, медицина фәннәре кандидаты Рамил Тураев тыңлаучыларның пандемиягә бәйле сорауларына җаваплар бирде. Безнең кайбер сорауларга да ачыклык кертте. Рамил Габделхакович, хәерле иртә. Пандемия кан тапшыру үзәге эшенә нинди үзгәрешләр кертте? Беренчедән әйтеп китәргә кирәк. Узган ел март айында, март азакларында менә бөтен Россиядә бөтен илләр күләмендә пандемия турында сөйли башлагач, безгә донорлар килүдән туктадылар. Көнгә 10, 15, 20 донор. Бу 6-7 тапкыр кимрәк бүтән вакытка караганда. Без бик зур кайгыга калдык. Нәрсә эшләргә? Тиз генә киңәшләшеп, коллегалар белән Татарстан радиосы, Татарстан телевидениесе, бүтән журнал, газеталар аркылы халыкка мөрәҗәгать иттек. Хөрмәтле дуслар, нинди генә авыр вакытлар булуына карамастан, безнең хастаханәләр ябылмады. Безнең бүтән медицина өлкәсендә барлык учрежденияләр эшләп тора. Шуңа күрә авырулар да туктамады. Кан көн сайын кирәк. Икенче көнне мин эшкә иртән киләм. Мин килгән вакытта 8-15 минутта уже 30-40 кеше торадыр кан биргә килгән кешеләр. Ул көнне шуның чаклы күп халык килде. Бу нәрсәне аңлата? Авырлыклар вакытта халыкның бердәмләшүе, халыкның бер-берсенә ярдәм кулын сузу. Менә шуны күрсәтә торган без рәвештә без үзебез дә аз гына аптырашта калганык. Шуның чаклы күп халыкның кешенең килгәне юк. Алар көн сайын шулай булдылар. Республикада донорлар күпме? Донорларны җәлеп итүдә нинди акцияләр уза? Республика буенча безнең базада 65 меңнән артык теркәлгән донор бар. Узган ел дәврендә 25-27 мең Татарстан халкы килеп безләрнең каннарын бирделәр. Ковид белән авырып терелгән кешеләрнең кан плазмасын җыю эше ничек бара? Бу процесс бүтән җир шарында әйтик, бер вакытта. Узган елның башында январь, февраль, кайдадыр алданрак, кайдадыр соңрак. Безнең беренче тапкыр без апрель азагында беренче авырып чыккан кешедән аның плазмасын алдык. Бер кеше, 2 кеше башта бу эш авыррак барды. Әмма ләкин ел дәврендә бу кешеләрнең саны 250-дән артты. Айрат Закир Фарахов белән без шундый проект башлаганнар иде. Бердәм Россиянең менә шушы авыруларга булышу өчен коронавирус белән чирләп чыккан кешеләрне эндәп чакырып, алар белән аралашып, алар үзләренең плазмаларын бирделәр. Бу вакытта министрлар да килделәр, депутатлар да, идарә башлыклары да килделәр. Алар үзләренең нәшр башланган эшләренә бер нәтиҗә ясадылар. Һәм күзгә күренеп тора. Ел дәвамында 700 дозага якын плазма әзерләнгән, коронавирус белән чирләп чыккан авырулардан алынган. Аларның плазмалары авыру кешеләргә салынган. Һәм ләкин шуны айтып китәргә кирәк, плазманы һәрбер кешегә салмай. Бу индивидуаль эш. Аны галимнәр консилиум ясап, шуннан соң гына карар чыгарып, ул кешегә ярыймы, ярамыймы, шуннан соң гына аларга плазма салына. Менә бик күп кешеләр әйтүе буенча, плазма беренче көннән үк шундый үземне яхшы хис иттем дип әйткәннәр бар. Донорларга нинди таләпләр куела? 18 яшь тулган һәрбер кеше 50 килограмм авырлыкларга тиеш таләп килеп кан бирелә. Әмма ләкин үзен таза, сау хис иткән кеше генә.
Таза кеше генә үзенең сәламәтлеге белән бүлешә ала. Моны дөрес халык дөрес аңларга тиеш. Плазма җыюда катнашу өчен яшь шикләре бармы? 18-дән 55-60 яшьтән олорак барга тиеш түгел. Менә шундый таләп бар. Коронавирустан авырып терелгән кешеләргә нинди киңәшләр бирер идегез? Bütün авырып чыккан кешеләргә иң беренче аларның сулышларын, үзләренең сулыш гимнастикаларын ясау. Аларга күбрәк яшелчә витаминнар ризыклар ашау, аларга күбрәк йөрергә, гимнастика ясарга. Һәр кешенең үзеннән тора. Менә бу вакытта хастаханадан терелеп чыккан кешенең алга таба ничек үзен алып баруы кешенең үзеннән тора. Кеше күбрәк йөри икән, кеше дөрес туктана икән, кеше күбрәк саф һавада була икән, сулыш гимнастикалары ясый икән, ул кешенең тормышында яхшырак, алгарак бара. Сәламәтлеге тизрәк тулыландыра. Андый кешеләрне менә нинди яшенә карамастан, үз өстендә эшләгән кешеләрне тиз арада сафка басуы, тиз арада эшкә чыгуы, олы яшьтә кешеләр булган икән, тизрәк менә күңелләре күтәрелеп, шундый кешеләрне бик күп очратып, алар белән аралашып, киңәшләшеп торабыз. Халык арасында ковидтан дәвалану өчен спиртлы эчемлекләрнең, мунчаның файдасы турында да сүзләр йөри. Гомумән, спиртлы эчемлекләр авыру кеше авыру вакытта, мунча алар мияларга каршы. Кеше аны дөрес аңларга тиеш. Менә мунчага кирип чабынсам, миңа яхшырак кизә. Ниндидер вакытта, ниндидер аз гына күләмле вакытта кеше үзен яхшы хисәргә мөмкин. Әмма ләкин соңнан аның ничек әйләнеп чыгасы, ничек китереп чыгасы, аны беркем дә әйтә алмый. Донорлык хәрәкәтен активлаштыру өчен быел нинди чаралар күздә тотыла? План төзелде, без аны ел сайын районнарга чыгып, яшьләр арасында, мәктәпләрдә лекциялар уку, кем ул донор, ни өчен кан кирәк, дөрес итеп аңлату. Монысы иң мөһиме. Кеше дөрес итеп аңларга тиеш. Яшьләр арасында. Әгәр дә без бүген яшьләр арасында 100 кеше белән аралаштык икән, аларның 100 кешедән килеп 20 кеше кан бергән икән, шул 20 кешедән 1-2 кеше үзенең тормышы дәверендә кан бирә икән, без аны кадровый донорлар дибез. Без аңар бик шат. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Сез Татарстан сәламәтлек саклау министрлыгының кан тапшыру үзәге баш табибы, медицина фәннәре кандидаты Рамил Тураев белән әңгәмә карадыгыз. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов, бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исән-имин, сау-сәламәт булыгыз.